25 декабрда Зей районы комплексы хезмәт күрсәтү пунктлары сафына яңа бер объект өстәлде. Поручик җирлегенә караган Сәрәпәле халкын көндәлек товарлар белән тәэмин итүне күзәтеп төзелгән пункт ачылды. Аны ачуда район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов, куратор Иван Гущин, Татпотребсоюз җитәкчесе Рашат Шаймарданов катнашты. Хөрмәтле Сәрәпәле халкы, хәерле көннәр безнең килгән кунакларыбыз. Алып баручылар инде таныштырып китте. Иван Николаевичка да, үзебезнең депутатыбызга да, Николай Валерьевичка да бик зур рәхмәт. Шушындай көннәрдә безнең белән булганга. Авыл кибете программасы буенча төзелүче кибетне сәрәпәлеләр түземсәлем көтеп алды. Программа буенча төзелгән әлеге объектлар уникаль кибетләр. Ул 138 кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Без сәрәпәлеләргә заманча уңайлы кибет ачылу бәхете елмайды. Сатучылар да аны җылы, якты диләр. Өстәвенә кибет бик уңайлы урында урнашкан ди Петр Тимосков. Шул рәвешле Татарстанда 100 шундый сәүдә пункты төзелде. 2021 елда тагын шундый 16 комплексы хезмәт күрсәтү пункты төзү планлаштырыла. Рәзимә Кашапова, Юрий Казамарова, Зей хәбәрләре.